Армысыз, эфирда Татарстанның Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Кышка якынлашабыз, 43 берәмлек техника юлларны кордан чистартуга җәлеп ителәчәк. Нәрсә сатып алынган, техника әзерме һәм юл хезмәтләренең эше ничек оештырылган? Юл билгеләрен сонга сукмыйча юлны кыскарталар. Әлмәт-Алексеевск трассасының төзелеше әле тәмамланмаган. Юлдан файдалану тормыш өчен куркыныч, әмма машина йөртүчеләр кагыйдәләрне бозу өчен сәбәпләр таба. Баулыда көзге эпизоотик чаралар дәвам итә. Дәүләт ветеринария хезмәте белгечләре дәвалауга караганда авыруны кисәтү яхшырак дип саныйлар. 30 октябрь илебездә сәяси репрессия корбаннарын искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Әлмәттә традицион митинг елдагыча Хәтер мәйданында узды. Анда шул чор шаһитларының балалары да катнашты. Сәяси репрессия корбаннарының җирле җәмгыяте хәзер 52 кешене берләштерә. Аларның 40-ы 80 яшьтән өлкәнрәк. Трагедия, трагичная, скорбная дата. Кадерле әлмәтлеләр, бу фаҗигале һәм кайгылы көн, шул ук вакытта ул рух көчен һәм безнең бердәмлекне символлаштыра. Юл билгеләрен сонга сукмыйча юлны кыскарталар. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре безнең төшерү төркеме белән берлектә Әлмәт-Алексеевск трассасында рейд үткәрде. Аның төзелеше әле тәмамланмаган, юлдан файдалану тормыш өчен куркыныч, әмма машина йөртүчеләр кагыйдәләрне бозу өчен сәбәпләр таба. Шул ук вакытта юлның бу участогында махсус техника гына була ала, хәтта юлчыларга да монда шәхси транспортлары белән килергә ярамый. Әмма хукук бузучылар өчен закон язылмаган. Рейд вакытында туктатылган һәркемнең җитди сәбәбе табылды. Бу участокта йөрүне тыю автоинспекторларының һәм башка күзәтчелек органнарының шәхси теләге түгел. Әлмәт-Алексеевск автомобиль юлы рәсми рәвештә ябык. Монда әлегә ремонт эшләре алып барыла. Урыны белән юл чатырлары һәм билгеләре юк, яктырту җайланмалары тоташтырылмаган. Димәк, монда йөрү тормыш өчен куркыныч. Автодорога еще только строится, а невнимательные водители заезжают на автодорогу, игнорируя. Бу юл әле төзелә генә, ә игътибарсыз машина йөртүчеләр монда керә. Тоючы юл билгеләрен сонга сукмыйлар һәм шуның белән үзләрен һәм башкаларны куркыныч астына куялар. Соңгы 2 айда юлның бу участогында 4 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Аларда 3 кеше һәлак булды һәм 1 кеше яраланды. Хукук бузучылар штраф белән генә котылмадылар, һәр кайсысы белән профилактик әңгәмә үткәрелде. Юл патруль хезмәте инспекторлары 1 сәгать эчендә 16 машина йөртүчене туктаттылар. Аларның 14-нә юл йөрү кагыйдәләрен бузган өчен беркетмә төзелде. Шулай ук берсенә тонировка өчен, икенчесенә транспорт чарасының техник төзексезлеге өчен аның машинасын штраф стоянкага җибәргәннәр. Әлмәтлеләр мошенниклар тузагына эләгүләрен дәвам итәләр. 43 яшьлек хатын-кыз акча эшләү теләге белән ставкалар ясарга карар кылган. Моның өчен узган елның июль уртасында ул интернет-канал таба. Уен кагыйдәләре аны канәгатьләндерә һәм шул ук көнне ул 1200 сум күләмендә беренче түләвен керткән. Играла больше года, ориентировалась на стратегии, постоянно проходила обучение. Бер елдан артык уйный, стратегияларга ориентлаша, даими рәвештә укулар уза. Ставкаларның бер өлешен ота, бер өлешен оттыра. Шәхси акчалардан файдалана, зыянның күләме 3 миллион 600 мең сум. Җинаять эше кузгатылган. По этому факту возбуждено уголовное дело. Концертлар, мастер-класслар һәм экскурсияләр, мондый күңел ачу чаралары Әлмәт халкын һәм кунакларын шәһәрнең туган көнендә көтә. 1953 елның 3 ноябрендә нефть башкаласы шәһәр статусын ала. Аңа 71 яшь тулу уңаеннан традиция буенча әлмәтләрне мәдәни күңел ачу программасы көтә. Аны безнең сайтта QR-код буенча күчеп карарга мөмкин. 3 ноябрьдә җәмәгать транспорты шәһәр буенча пассажирларны бушлай йөртәчәк. Ә кайбер күңел ачу йортлары, кафе, ресторан һәм кибетләргә килүчеләрне ташламалар көтә. Янгынга каршы хезмәтенең җирле отряды җитәкчелеге ветеран Нур Туйкинның 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Отряд җитәкчесе юбилярга рәхмәт хаты, истәлекле бүләк һәм отряд тарихы турында китап тапшырды.
Әлмәт юлчылары кышкы сезонга әзер. Бу хакта җирле автомобиль юллары идарәсе җитәкчесе хәбәр итте. 43 берәмлек техника федераль һәм төбәк әһәмиятендәге трассаларны кардан чистартачак. Бузлавыкка каршы реагент сатып алынган инде. Эшнең нәтиҗәлелеген арттыру һәм һава шартларына тиз җайлашу өчен юлларны реаль вакытта диспетчер күзәтә. 43 берәмлек техника җирле юлларны кардан чистартачак. Алар арасында катнаш машиналар, тракторлар, грейдерлар бар. Период зимней эксплуатации содержания возможно. Кышкы эксплуатация һәм юлларны карап тору чорында күп явым төшемнәр булырга мөмкин. Юл транспорт хәрәкәте булмасын өчен аларны оператив рәвештә бетерергә кирәк. Ләкин руль артына утырырга кеше булмаса, бу чараларның файдасы булмаска мөмкин. Әлмәт автомобиль юллары идарәсе башлыгы хәбәр иткәнчә, мондый проблемалар юк. Рабочих хватает у нас на сегодня. Эшчеләр җитәрлек, бездә бүгенге көнгә эш 2 сменалы режимда график нигезендә оештырылган. Юлчылар махсус реагентлар да сатып алганнар. Мы подготавливаем и завозим песко-соляную смесь. Без комлы төз катнашмасы, чиста катнашма, техник катнашма әзерлибез. Шулай ук кышкы чорга салкын асфальт әзерлибез. Чокырлар очрагында аларны тиз арада бетерү мөмкинлеге булсын өчен. Федераль трассаларда белгечләр игътибарыннан читтә калмый, аларга ярдәмгә заманча технологиялар килә. Һәр 15 минут сайын урыннан фотосурәтләр юл төзүчеләр мониторында күренә. Фидаил Хайырнасов ышандырганча, Әлмәт юлчылары кышка 100%-ка әзер. Әлмәттә иң актив пенсионерларны сайлыйлар. Алар безнең шәһәрне Казанда тәкъдим итәчәкләр. Мирас спорт комплексында 15-нче, 3-нче буын спартакиадасы старт алды. Әлмәт башкарма комитеты ветераннар командасы ярышларда дебютантлар. Татьяна Ершова администрацияда 39 ел эшләгән. Бүген ул команданың 8 әгъзасының берсе. Ярышларга җаваплы әзерләндек ди ул. По видам спорта мы все. Һәр спорт төре буенча әзәзләп әзерләндек. Әлбәттә, барыбыз да дулкынланабыз. Безнең яшь тә үзен сиздерә. Мөгаен без нәрсәнедер тиешенчә эшләмибездер. Шуңа да карамастан без чыгыш ясадык һәм барлык дистанцияларны да дөрес үттек. Көмеш яшьтәгеләр спартакиадасында 15 команда катнаша. Ярышлар катнаш эстафетадан башланды. Урсалының спорт сөйүші пенсионерлары Николай Грыжиков берләштерә. Элек Ират мәктәп директоры булган, хәзер микрорайонның ветераннар советын җитәкли. Аның командасы 6 ел дәвамында спартакиадада даими катнашучы. Вышли на пенсию, и мы узнаем, что в Урсале много спортсменов. Пенсияга чыктык һәм Урсалыда спортчы иратлар һәм хатын-кызлар күп икәнен белеп, команда тупларга һәм ярышларның барлык төрләрендә катнашырга булдык. Быел турнир 12 ай дәвам итә. Иң яхшылар җыелма командасы составына кереп, Әлмәтне Казандагы ярышларда тәкъдим итәчәк. Узган ел безнең ветеран спортчылар республика этабында 2нче урынны яуладылар. Баулыда көзге эпизоотик чаралар дәвам итә. Дәүләт ветеринария хезмәте белгечләре ярдәмче хуҗалыкларны һәм фермаларны йөреп чыгалар. Хайваннарны вакцинацияләргә кирәк. Белгечләр Себер түләмәсеннән, бруцеллездан һәм башка куркыныч авырулардан прививкалар ясыйлар. Баулы районы хайваннарда һәм кошларда аеруча куркыныч авырулар буенча имин булып тора. Ветеринария тайплары дәвалауга караганда авыруны кисәтү яхшырак дип саныйлар. Бүгенге көндә Яңа Зареченск участок ветеринария пункты белгечләре Николашкино хуҗалыгында ире мөгезле терлекләрне МКАР авыруларына һәм Себер түләмәсенә каршы вакцинациялиләр. Хуҗалыкта 500 баштан артык ире мөгезле терлек бар. Ә ветеринария пунктында барлыгы 3 авыл җирлегенә хезмәт күрсәтәләр. Шәхси хуҗалыкларда 800 баш ире терлек һәм фермаларда 700 баштан артык. Район белгечләре эпизоотик чараларны 1 декабрьгә төгәлләргә уйлыйлар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.